барыгызны шат күрергә. Ниһаять, без инде бу дәресебезгә дә килеп җиттек. Инде моңарчы карап узган технологияләр ничектер инде бер калыпка җыеп, аларны ничек кулланып буласын дигән сорауга яңадан бер җавап биреп, инде менә бу безнең мөмкинлекләребезне карап узасы килә. Һәм шуңа күрә инде бүген структурабыз бик җиңел булыр. Хәзер мин презентацияны ачып җибәрәм. Бер-ике, өч. Дәрес группага башладык дип язып җибәрим инде. Бәлки берәр кеше кушылыр. Так, ул арада мин инде экранымны ачып җибәрәм. Так, күрәсез микән? Күрсәгез чатка берничә язып җибәрсәгез иде. Күренмәсә дә языгыз. Күренә, бик яхшы. А, Шулай. Шуңа күрә бүген йомгаклау рәвешендә инде моңа карап узган технологияләрне күзәтеп узасы килә. Һәм мин ничек кулланып буласын дигәндә, бик теге җиңелчә генә берничә куллану юлын карап узасы килә. Беренчедән инде әйдәгез без сезнең белән хәзер Ислам Фәһим ярдәмендә әкият язып карабыз. Уйлап чыгарып инде. Аның өчен ничек дип әйтим, ике юлны сайлап карарбыз. Беренчесе турыдан-туры ChatGPT-дә татар телендә яздыру, һәм инде икенчесе рус телендә язып, аны татар теленә тәрҗемә итү. Аннары без аны инде тавышландырып карый алабыз. Мәсәлән, Speech Татар сервисы ярдәмендә. Шулай ук аларны рәсем белән биси алабыз, анимациялый алабыз һәм ниндидер менә шундый бер матур рәвештә әкиятне күрсәтеп, ниндидер булса берәр ничек дип әйтим, матур продукт тудырып карарбыз. Һәм инде шулай ук тавышны текстка әйләндереп, аның белән дә нәрсә эшләп була икән соң дигән сорауга җавап биреп карарбыз. Моның өчен инде мин YouTube'дагы бер интервьюның расшифровкасын алдым да, аны инде ChatGPT-га кертеп, без инде аның белән теге төрлечә кыланып карарбыз дип әйтәм, чөнки инде без нинди генә аудио, нинди генә видео булмасын, без аны инде текстка әйләндерә алабыз. Һәм инде ул текстка әйләндергәннән соң анда инде төрлечә эшләп була. Һәм инде шунда без сезнең белән тезгенә кыскача гына карап узарбыз. Бу ахырысы аеруча мен калса инде безнең журналистларга файдалы булыр, чөнки инде аларга бу язма контент белән видео, аудио контент белән күп эшләргә кирәк, шуңа күрә анда инде без менә карап узарбыз. Була юк, сезнең тагын нәрсәләрдә эшләп калырсыз килә икән, инде өстәмә теләкләрегез бар икән, аларны чатка языгыз. Аларны инде тәртип буенча карап, бер нәрсә язып карарбыз. Мин бик теләр идем сезнең чатта актив булуыгызны, шуңа күрә нәрсәдер әкияттің нәрсәседер ошамаса яки башка идеяләрегез булса, шуңа күрә аларны да язып җибәрегез. Инде бергә эшләсәк күңеллерәк булыр. Шулай, әйдәгез башлап җибәрик. Иң җиңеле без инде ChatGPT-ны сезнең белән иң беренче дәресләрнең иң беренчеләреннән берсендә карап уздык. Иң беренчеләреннән берсендә бик матур әйттем инде, конечно. Һәм инде шуның белән без инде текст язарга өйрәндек. Аны эшләү артык авыр түгел. Мин инде хәзер монда әйтә алам. Так, нигәдер язмый. Язам. Татар телендә нәрсә турында әкият язарга микән? Әйдәгез, идеяләрегезне җибәрә торыгыз, мин артык фикерләр күп түгел. Татар телендә әйдәгез, Шүрәле турында матур гына әкият язып бир. Заманча әкият. Так, бу язган арада әйдәгез карабыз әле никадәр яхшы сорау яздым икән. Бу дөресен әйткәндә бер дә яхшы сорау түгел. Чөнки мин монда нәрсәне генә әйттем. Татар телендә дидем, Шүрәле турында дидем. Һәм әкият дидем. Әмма инде татар телендә Шүрәле турында нинди дә булса бер әкият яза. Мин инде теге безнең ничек иттереп ясалма фәһемне дөрес иттереп кулланырга дигәндә кыскача гына структура бар иде. Анда инде без сорауны башкача бирергә кирәк дип мин үзем әйткән идем. Шуңа күрә инде хәзер чагыштырып та карарбыз. Аңа инде башларга кирәк. Син әкиятләр остасы дип остасы, ягъни безгә инде аңа инде рольне биреп, заманча әкиятләр язуда специальләшәсең. Матур сүз булмады инде бу. Ләкин шулай булып торсын.
Aa, ана инде ролен бирергә кирәк. Аннары инде үзебезнең нәрсә теләгәнебезне әйтергә кирәк. Мәсәлән, aa, минем белмим инде әйтегез. 6 яшьлек бала өчен әкият кирәк. Шуңа күрә, шуңа күрә сез әкият кирәк. Aa, матур, милли, ул вакытта заманча рәвештә шүрәле шүрәле урында тәртиптә әкият язып бир. Ул балага аңлаешлы, оешлы һәм әйтик ничек дип әйтик инде. Тәрбия бирүче мәгънәгә ия булырга тиеш. Мәсәлән, яхшы әкият язып бирсәң, бирсәң, $1000 бирәм дип тә өстәп куйсак була әле. Анысы инде опцияле рәвештә һәм инде шулай итеп тә без моны яздыра алабыз. Ул арада инде моңарчы нәрсә язган карабыз, як. Так, да, зумның экраннарын үзәк кумыш алыйм. Бер заманда тирә-як мәгазле урманнар белән капланган, моңсу кошлар җырлаган һәм сихри чишмәләр аккан бер җирдә Шүрәле яшәгән. Инде мөгезле урманнар барлыкка килде инде. Гафу итегез. Ул урман рухы кешеләрдән яшенә бик сирәк күренә торган могҗизалы зат. Кешеләр аңа күрсә, Шүрәле аларны югалтып җибәрер өчен урманның иң тирән, иң куркыныч җирләренә алып китәр иде. Ләкин Шүрәле яман гына түгел, ә урманны, анда яшәүче җан-ияләрен саклаучы да. Шулай болай, Индер Сәлим исемле егет, малай, җиләккә кергән, Шүрәле каршысына чыккан, бу малайны куркыткан, бу моны язып та бетермәгән икән әле, бу инде ниндидер рәвештә бу туктап кала. Шулай. Монда инде бу тагын бер әкиятне яза башлады. Нәрсәсен әйтеп узар идем, инде интернетта бу мәгълүмат булганга күрә дип әйтик. ChatGPT Шүрәленең кем икәнен белә, мәсәлән. Һәм инде аның урман белән бәйле булганын, ниндидер куркыныч могҗизалы зат икәнен шулай ук белә, шуңа күрә монысы инде үзенчә бер кызык. Һәм бу инде безгә текст яза, менә монда инде без башкорт теленнән ничек дип әйтим, артефактлар да күрәбез өенә сүзендә, мәсәлән. Һәм инде барыбер теге телләрне әзрәк бутаса да, мәгънәсен әзрәк бутаса да, инде ChatGPT барыбер татар телен аңлый дигән фикергә килә алабыз. Бу инде бик яхшы һәм бик ничек дип әйтим, безнең татар теле бу инде ChatGPT-ның базасына кергән дигән мәгънәгә, дигән фикергә безне илтә. Шуңа күрә инде бу бик үзенчә күңелле була. Гафу итегез. Тамак сәерләп тора әле бүген. Шулай. Хәзер инде сезгә бу әкиятне әйдәгез чатка да дубльләштереп җибәрим. Үзегез дә укып карагыз. Зумга җибәреп булмый моны. Так. Ярар, әйдәгез экранда укыйк. Инде монда маҗаралы һәм серле Шүрәле турында әкият язылган. Тимур исемле бала урманга сәяхәткә киткән. А, Тимур урманның матурлыгына сокланган һәм инде шул матурлыкта аның каршысына Шүрәле чыккан. Болар инде сөйләшеп киткәннәр. Шүрәле инде урманның файдалысы турында, көче турында сөйләгән һәм инде а, урман турында балай әнисенә сөйләгән. Менә шундый гына әкият килеп чыкты. Сезгә ничек, кайсы җирен үзгәртеп яхшыртып булыр иде? Яки шушының белән дәвам итәбезме? Алга таба. Бу инде теге беләсезме,
текст ұстасы мұны язарға булдырышы кіші болса, ол енді шундый аңлап алыр иде, менә бу җиргә килгән, бу җиргә килмәгән дип. Һәм инде шуңа таянып, без инде ChatGPT белән аралаша алабыз. Мәсәлән, инде аның менә бу өлеше дөрес түгел, менә бу өлешен үзгәрт, бу өлешен башкача җибәр дип, без инде аның белән аралашып, бу әкиятне инде үзгәртә алабыз. Мин инде теге артык әкиятче булмагач, әкият сөйләү тәҗрибәсенә ия булмагач, миңа үземә болай да ярый кебек. Инде чаттагы сорауга карасак, бармакларын кысмадылар булып чыкты инде. Шүрәленең бармаклары исән калган быел. Менә шулай. Менә шундый гына безнең теге кыскача гына матур гына әкият барлыкка килде. Бу әкият белән нишли алабыз? Сезгә хәзер мисал өчен берничә сервисны күрсәтеп китәсем килә. Моны ябып торырга кирәк булачак инде. Мәсәлән, менә мондай Scarlet Panda дигән сервис бар. Монда инде менә шундый картинкалар белән, рәсемнәр белән бергә әкиятләр яза автоматик рәвештә, һәм инде менә шундый сервис рәвешендә матур гына экранда моны күрсәтеп бирә. Һәм инде без дә аны бик җиңел рәвештә генә яза алабыз. Монда инде телен сайлап, мәсәлән, рус телен, татар теле кызганычка каршы монда юк. Шуңа күрә безгә интернет менә карагыз. Язган читкә китеп әйткәндә, инде күпме телләр бар, татар теле юк. Һәм инде бу татар теленең интернетта кирәкле дәрәҗәдә, кирәкле күләмдә булмавына ишарәли. Чөнки инде бу бөтен телләрне дә бер кеше дә теге үз кулы белән кертеп утырмый, ә болар бары тик автоматик рәвештә интернетта булган мәгълүматка таянып ясала. Шуңа күрә әгәр дә безнең татар телебез интернетта күп була икән, менә бу бөтен сервисларда менә шу дистәләгән телләр арасында татар теле дә булачак. Ләкин кызганычка каршы әле күп җирдә әле татар телебез юк. ChatGPT-да гына без инде аны әзрәк кулланып карый алабыз, ләкин барыбер җитәрлек дәрәҗәдә димәс идем. Менә шундый сервиста инде мәсәлән без инде әкиятнең детальләрен яза алабыз. Нигә? Нинди моральны без монда язып куя алабыз. Шулай дип әйтик. Һәм инде монда баланы сайлап, рәсемнең стилен сайлап, без инде сайлабыз. Әле регистрацияларга куша. 5 секунд. Секунд, 5 секунд, 5 секунд. Инде бу безгә әкиятне инде ясап бирә. Шулай ук, мәсәлән, инде украин телендә дә бик матур гына сервис бар. Монда инде шулай онлайн рәвештә моны ясап була. Һәм инде менә шундый сервислар хәзерге вакытта бар. Менә аның инде рәсемен дә без дә шулай ук тиз генә арада, мәсәлән, ясалма әһәмиятен ясый алабыз. Инде рәсемен, инде әкият ясаганын карыйк та тиз генә. Һәм инде үзебезнекен дә ясап карарбыз. Моның инде тегенче эшләвенә килгәндә, монда бернинди авырлык юк. Чөнки чынбарлыкта менә бу текстларны бу ала да, нәкъ шул ук рәвештә, шул ук калыпта менә бу ChatGPT-га мәсәлән аны ашата да, һәм инде ChatGPT моңа әкиятне язып бирә. Шуңа күрә мәсәлән менә без монда язган әкият белән менә бу сервис яза торган әкият, алар технологик рәвештә бер үк төрле рәвештә эшләнә. Буларның инде модельләре көчсезрәк тә булырга мөмкин, чөнки инде теге бушка нәрсәдер эшләгәндә кеше ChatGPT-ның 4-нче версиясын кулланмый, чөнки ул кыйбатка чыга. Аның инде очсызрак, көчсезрәк версиясын кулланалар. Шуңа күрә инде шул рәвештә монда текст языла. Һәм инде шул текст язган арада аның инде видеосы да әзерләнә. Видеосы микән? Рәсеме дә әзерләнә. Һәм инде шул рәсем шулай ук ChatGPT яки башка нейросетләр ярдәмендә инде безнең эшләнә. Ярар, болар никтер озакка киттеләр, әле әйдә үзебезнекен ясап бетерик. Һәм инде мин моңа менә шу әкияттән соң әкият бик матур, рәхмәт дип әйтәм. Бу әкияткә иллюстрация ясар өчен нинди промптлар ярдәмендә рәсем эшли алам дип сорыйм мин аннан. Ягъни инде безгә менә бу әкияткә туры килә торган бер инде рәсем ясар өчен безгә инде промпт кирәк, аның ярдәмендә безгә инде рәсемне ясарга кирәк. Ул рәсемне аның теге промптын соравын үзебез уйлап чыгарганчы без аны шулай ук ChatGPT-га әйтә алабыз. Чөнки инде ни өчен безгә үзебезгә уйларга, ChatGPT безнең өчен уйлый ала. Шулай.
Әлбәттә ки инде без аны үзебез дә уйлап чыгарып, үзебез дә рәсемен ясый алабыз. Моны инде бу технологиянең нинди мөмкинлекләре бар икәнен күрсәтер өчен менә шулай дип әйтәм килә. Һәм инде mesela менә бу сервистагы әкияткә карасак та, алло, менә монда иде ул. Менә бу рәсемнәр дә инде автоматик рәвештә ясала һәм инде ул автоматик рәвештә ничек ясала дисәк, шулай ук менә монда промпт ярдәмендә без ChatGPT-га аның соравын ясарга кушабыз һәм инде ул сораудан соң рәсемен дә ясарга кушабыз. Бу инде безгә бик күп рәсемнәр идеяләре китерде. Әйдәгез, мәсәлән, бер рәсем алып, менә болай ук иттереп, әкияткә иллюстрация яса дип әйтәм һәм асага әйләндерде бу. Яса, заманча мультфильмнар стилендә булсын дип әйтәм. Якты төсләр булган сурәтнең тасвирланмасы һәм инде без аңа шы сорауны биреп, аңа инде рәсем ясата алабыз. Бу инде безне аңлый һәм инде рәсем ясарга кирәк икәнен шулай ук төшенеп ала. Менә шы рәвештә безнең инде берничә сорау ярдәмендә генә кыскача ChatGPT ярдәмендә әкият ясадык һәм инде бу әкияткә инде рәсем ясап, менә шуңа охшаган татар телендә мәсәлән ризалат ала алабыз. Һәм инде әгәр дә без бу процессны гади берничә дип түгел инде берәр программистка бер көнлек эш бирәбез икән, ул инде менә шундый экранда, шундый сервиста безгә автоматик рәвештә ясап бирә ала. Һәм инде аның ярдәмендә без автоматик рәвештә менә бу сорауларның бөтенесен дә белмичә, астагфирулла, шүрәле монда гомумән бигрәк куркыныч килеп чыкты. Бигрәк куркыныч хатын-кыз сурәтендә. Ярар, шуңа карабастан, бу инде үзенчә бер бик матур гына рәсем, матур гына түгел инде, бик кызыклы гына рәсем ясап бирде дип әйтер идек. Һәм инде шуңа күрә менә шундый иллюстрация янына, мәсәлән, менә бу текстны куеп, без инде менә шундый автоматик рәвештә әкиятләр ясый алабыз. Бу инде менә шундый, ничек дип әйтим, бер иллюстрациядә текст форматындагы әкият булып чыга. Әйдәгез уйлап карыйк әле, мәсәлән, әгәр дә сез әкият язучы сервис эшләргә телисез икән, яки берәр продукт, сезгә тагын монда нәрсә өстәр идегез? Безнең әлегә бар бер рәсем, бер һәм текст әкият. Тагын моны ничек башка форматта балагамы, әти-әниләргәме, уңайлырак форматта ничек эшләп булыр иде икән? Фикерләрегезне чатта аңлатсагыз яхшы булыр иде. Мин ул арада башка рәсем ясап карыйм. Башка рәсем дә бир. Ул арада рәсем ясасын. Әлбәттә ки, әйе, тышлык яки аудио юллар куштырырга була. Тышлык дигәндә инде ул рәсем күз алдына китереләме? Менә бу тышлык өчен менә бу рәсемне мин үземчә күз алдыма китергән. Инде аудионы кушарга була. Әлбәттә, менә бу инде миңа калса иң кирәк функцияләрнең берсе дип әйтер идем. Шулай ук видео да ясарга була, чөнки чынлап та хәзерге заманда текст уку көннән-көн авырая һәм инде аңа рәсемнәр ясап була. Интерактив рәсемнәр ул ничегрәк була микән? Мин аңлап җиткермәдем. Мин мин хәбер мисалын искә төшерәм. Хәзер тиз генә мин ул мисалны табып сезгә хәзер күрсәтергә тырышырмын. Сез минем экранны әлегә күрмисездер дип ышанып калам. Кайда иде әле ул минем? Кайда иде әле ул минем? Бер бик матур гына безнең татар телендә сервис бар. Әкиятләр я әкиятләр җыйган. Әйе, менә. Интерактив рәвештә, мәсәлән, ишекләрне басып ача торган. Турыдан-туры рәвештә инде, ничек дип әйтим, аны ясап була,
Ләкин инде турыдан-туры рәвештә ясалма фәһем ярдәмендә ясау мөмкинсе авыррак булырга мөмкин. Һәм инде шуңа да карамастан, әгәр дә инде дизайн өлкәсендә, менә шу интерактив системалар өлкәсендә профессионал булган кешеләргә, мәсәлән, ярдәмендә без аны эшлибез икән, аны инде ясалма фәһем ярдәмендә шулай ук тизәйтеп була аның эшләвен. Менә безнең сказки Поволжье.рф дигән сайт бар. Мин аны күптән түгел интернетны сабып торганда таптым. Бу инде теге ясалма фәһем ярдәмендә ясалмаган, ләкин шуңа да карамастан бик матур рәвештә ясалган. Анда инде, мәсәлән, Кәҗә белән сары. караоке рәвешендә менә шундый Ул бер рәсемнәрне әби белән бабай. карый алабыз. Сезнең Аларның тавышын бер ишетмисез. дә маллары Бер секунд. булмаган. Тик 2000 тәңкә акчалары гына бар икән ди. Әби бабайга әйткән. Бу акчага мал алыйк дип. Аннары бабай акчаны алып бер авылга киткән. Анда барып бер тәрәзәдән сораган. Сездә сатлык мал юкмы? Менә шундыйрак матур гына әкиятләр бар монда. Моның нигәдер экраны бик еш алышынмый. Ул инде күп кәешрәк алышына иде башкаларында. Мәсәлән, Камыр Батыр бар һәм башка бик күп әкиятләр. Бу инде теге ясалма фәһем ярдәмендә уйлап чыгарылмаган, дип әйтим, кеше тарафыннан эшләнгән. Аның инде төрле форматта аларны укып була. Мәсәлән, монда бары тик текст форматы. Аны укырга, тыңларга була һәм инде менә шундый теге, дип әйтим. Әле бу. Менә шундый матур рәсем форматында да карарга була. Бик матур сервис. Миңа калса инде ясалма фәһем ярдәмендә, әгәр дә без теге эшнең осталарын җыябыз икән, мондый сервисны шулай ук эшләп баетып чыгып була. Ләкин инде бу, дип әйтим, профессиональ караш монда миңа калса кирәк була. Ләкин инде шуңа да карамастан, менә бу видеоны әгәр дә без карыйбыз икән, монда бит нәрсә? Монда бер блок текст бара һәм инде аңа ниндидер рәсем сурәтләнгән. Һәм инде бу эшне без, миңа калса, ясалма фәһем ярдәмендә эшләп чыга алабыз. Мәсәлән, нәрсә эшли алабыз? Бу әкиятне мин аңа, мәсәлән, онытмасын өчен яңадан исенә төшерәм. Менә бу әкиятне блокларга бүл. Менә бүл һәм һәр бүлеш өчен рәсем промпты яз. Язып бир. Хәзер инде менә шу рәвештә безнең бит инде кечкенә вакытта минем күпчелек әкият китаплары, алар инде, ничек дип әйтим, кечкенә генә текст һәм инде аңа зур гына рәсемнәр ясалган форматта китерелә иде. Һәм инде без шуны ук менә шу ясалма фәһем ярдәмендә без аны эшләп чыга алабыз. Мин моңа әкиятнең текстын бирмәгәнмен икән. Менә алай итәм. Һәм инде менә шу әкиятне без дә шулай ук, мәсәлән, инде һәрбер абзац алып, һәрберсенә рәсем ясап, без инде аны менә шу теге китап форматында да яки кайда яза алмыйм, менә бу форматта да җыя алабыз. Камыр Батыр. Тавышы бик каты моның. Бу инде күпмедер уйната. Һәм инде күпмедер уйнаткач, рәсемен үзгәртә дип истә калган иде, ләкин аның бәлки барысы да үзгәртмидер. Менә шулай иттереп, инде шундый форматта без инде менә шундый әкиятләрне җыя алабыз. Һәм инде аларны инде төрлечә кызык-мызыклар алар белән эшли алабыз. Так. Бу мине дөрес аңлап җиткермәде, әлбәттә ки. Дөрес иттереп, чын иттереп блокка бүлмәде. Ләкин шуңа да карамастан, инде моның теге логик яктан блоклары аңлаешлы. Һәм инде, мәсәлән, мин менә буларның һәрбер өлешен промпт ярдәмендә рәсемен ясатып, шул рәсем янына инде текстны урнаштырып, берәр редакторда инде шундый теге рәсемле
китап яки менә шундый слайд-шоу форматында әкиятне күрсәтеп бирә алам. Шуңа күрә, мәсәлән, менә шуны эшләп була. Шулай инде әйттек, аудио дип. Аудио өчен шулай ук мөмкинлекләр безнең бар. Әйдәгез, мин бу әкиятне күчереп алыйм да. Һәм инде без бара алабыз speech.tatar сайтына. Так, нигәдер бу татар теленә килгән. Айтсак, шуны микән? Интерфейсын татар теленә күчермәкче, нигәдер күчми ярар. Шулай булсын. Так, моның инде лимиты безнең бар. Ләкин инде шуңа карамастан без инде әкиятебезне шул рәвешле инде аудиога әйләндереп алабыз. Так, нигәдер әле бу бик озак уйлый. Без моны әзрәк көтик. Һәм инде шул рәвешле без инде моны тавышландырып, инде аның урысча әйткәндә озвучкасын да ясый алабыз. Монда нинди мәсьәлә? Әлегә менә бу семиотика институтының менә бу тавышландыру модельләре алар әле ябык. Ягъни аларны менә шу сервис кыларында гына, сайт кысаларында гына кулланып була. Без инде өметләнәбез, кайчан да булса булар инде теге ачылып кулланылышларга без инде менә шулай автоматик рәвештә мәсәлән менә шу әкиятләрне тавышландырып, шундый ук әкиятләр ясый алырбыз дип. Ягъни кабат ассызыклап үтим. Менә шундый, менә моның рәсеме дә үзгәрде. Менә бит. Камыр Батырның менә шундый слайд-шоу форматында яки хәтта анимация белән тавышландырылган әкиятләрне без автоматик рәвештә ясый алабыз. Безгә моны эшләр өчен кешенең көче артык кирәкми дисәк тә була, чөнки инде без моны бик җиңел генә рәвештә бөтен промптларын, сорауларын ясап куеп, аларны автоматлаштырып, без инде менә шу слайд-шоу форматына аларны сала алабыз. Бу артык зур авырлык китерүче әйбер дип әйтмәс идем. Шулай. Инде, мәсәлән, әйдәгез тыңлап та карыйк. Бер вакытларда төсле чәчәкләр һәм кошлар җыры белән тулы бер ямьле урманда мыжарлы һәм серле шүрәле яшәгән. Ул урманның кайгыртучысы, һәр кемнең бусы да дәртләндерүчесе дә, ләкин кайчагында ул кешеләргә үзенең серле көчен күрсәтә иде. Әмма бары тик яхшылык өчен генә. Бер көнне 6 яшьлек якты йөзле бала, исеме Тимур, үзенең яңа туган көненә бүләк итеп урманга сәяхәт итәргә булган. Тимурның әнисе аңа үзе белән бергә фонарь алып Ничек әкиятне шундый тавыш белән тыңласагыз килер идеме? Әз генә бар теге куркынычрак яңгырый. Анда карамастан инде чын-чынлап ниндидер профессиональ профессиональ озвучка ясаучы кешеләр көченнән башка инде ниндидер рәвештә инде без буларны тавышландыра алабыз һәм инде әйткәнемчә менә шундый слайд-шоу караоке форматында да без инде буларны ясап бирә алабыз. Менә шулай. Шуңа күрә бу чын-чынлап теге эшләп була торган эш. Һәм инде без күрәбез ки, моны инде эшләп була. Шулай ук мәсәлән без әкият түгел башка форматтагы текстларны да яздыра алабыз. Аларга инде башка форматтагы рәсемнәрне ясый алабыз. Һәм инде шул рәвешле без инде төрле эшләр кыла алабыз. Һәм инде чатта язып узган идек анимация видео дип. Шулай ук моңа инде анимация видео да ясап була. Мәсәлән, безнең инде рәсемебез бар. Монсын инде ChatGPT кысаларында ясау авыррак булыр дип уйлыйм. Монда инде GPT-лар арасында анимация өчен яхшы модельләр артык күп түгел дип беләм. Һәм инде булар өчен мин сезгә инде күрсәтеп узган идем Kyber һәм Runway дигән нейрончатларын, сервисларын. Һәм инде без монда мәсәлән җиңел генә рәвештә рәсемебезне кертеп, безнең рәсемебез. Һәм инде моны тутырып утырасым килми, шуңа күрә автоматик рәвештә тутыр дидем. Һәм инде буларга
иллюстратив рәвештә инде анимация куй дияргә була. Мәсәлән, булсын инде ул безнең 5 секунд һәм инде динамикасы әзрәк артсын. Юк, бу үзгәреш әз булсын, динамикасы артсын. Менә шундый рәвештә без инде мәсәлән рәсем ясый алабыз. Һәм инде бу рәсемне, менә шундый рәсемнәрне бергә җыеп, без инде әзер әкият форматында да ясый алабыз. Чөнки без әгәр дә Татмультфильм әле ул безнең. YouTube Татармультфильм. Бу инде профессиональ рәсемнәргә генә килгәндә дә, анда Татармультфильмны мин атап дөрес белеп ачмадым, әлбәттә ки. Ярар, мин хәзер кайсы мультфильмга ишарәләргә икәнен белмим дөресрәк, ләкин инде бик күп мультфильмнарны күргән бар. Аларда инде менә шундый рәсем видеобыз ясала. Соң инде теге бер картинканы алып, аңа инде ниндидер теге үзгәреш салып, һәм инде менә шундый анимацияләр теге бер артына куелган рәвештә инде әкиятләр дә барлыкка килә. Андый әкиятләрне без моның белән шулай ук ясый алабыз. Хәзер әйдәгез, моны карап узыйк. 5 секундлык видео булачак. 1% әзер. Шул арада инде мәсәлән без шуны ук мәсәлән Runway челтәрендә дә эшли алабыз. Монда мәсәлән мин шулай рәсем кертәм. Буларның инде бөтенесен теге һәрбер нейрон челтәрне без әгәр дә профессионал, ну теге яхшы әкият ясый башласак, әгәр дә инде әзрәк алар белән уйнап, алар белән эшләп карап, инде нинди дә булса ничек дип әйтим инде. Оптималь куллану рәвешен без инде таба алабыз. Шуңа күрә бу инде теге эшләп була торган эш, һәм инде шуңа күрә моны әзрәк өйрәнергә генә безгә кирәк. Һәм инде күпчелек мәсәлән шул ук иллюстраторларда, аниматорларда үзләренең эшләрендә бу нейрон челтәрләрне кулланалар. Мәсәлән, бу Runway ярдәмендә мин инде мәсәлән менә бу кошны аерым билгели алам. Аерым мәсәлән менә бу кешеләрне аякларын. Хәзер инде без моны күреп китербез, мәсәлән килеп чыгар. Өченчесе мәсәлән менә бу кызны. Дүртенчесе мәсәлән тирә-юньне. Һәрберсенә инде без нинди дә булса үзгәреш бирә алабыз. Кайда ул бара, нишли, ничек үзгәрә. Һәм инде шул рәвешле без үзебезнең видеоны нинди дә булса аңа анимация итә алабыз. Буларга да әзрәк борылуны түгел. Анда инде әзрәк үзгәреш өстәп. Инде без нинди дә булса менә моңа анимация бирә алабыз. Менә бу Runway-ның нәрсәсе яхшы. Без инде менә шу теге үзебез контрольдә тотып, кемнең кайда барасын, кемнең кайда күчәсен, хәтта ки эшли алабыз. Һәм инде шуның ярдәмендә инде чын-чынлап теге видеолар безнең килеп чыга. Так, әйбердә әле безнең шулай ук эш әлегә бара, 80% кына булган. Анда да шулай ук эш бара. Нәрсә күрсәтеп узасым килә инде, менә шу нейрон челтәрләр ярдәмендә без чынлап менә шу безнең рәсем әкиятебезгә булган иллюстрацияләрне алып, аларны инде кирәкле рәвештә анимациягә хәтта ки салып, инде без видео әкиятләр дә ясый алабыз. Нәрсәсен өйрәтеп узасым килә, әлбәттә ки, мәсәлән, без моның өчен яхшы нейрон челтәрләр кулланабыз килә икән, бу инде бушлай булмаячак. Аларның һәрберсенең үз бәясе бар. Ләкин ничек дип әйтим? Бу бәяне әгәр дә профессиональ рәвештә ясау бәясе белән чагыштырсак, алар инде теге бер-берсенә тәңгәл килмиләр. Чөнки профессиональ рәвештә, массалы рәвештә әле теге күп әкиятләр безнең ясабыз килә икән, без инде аларны бермә-бер кыйбатрак ясар идек. Чөнки мәсәлән, кайсы бер дәресләрдә безгә инде Хейджан сервисы ярдәмендә аватар ясауны күрсәткән идем.
хәтерлисездер бәлки, минем йөзем белән аватар инде Кытай телендә, татар телендә, рус телендә инде текстларны сөйли ала. Һәм ул инде теге иреннәрне дә хәтта сөйләгән сүзгә туры китереп, инде видео ясый. Аны ярдәмендә, мәсәлән, миңа инде булса ярты минутлык, бер минутлык Reels видео ясап чыгару 100 сумга төшә. Ул 100 сумны әгәр дә профессиональ дер продакшн белән чагыштырсаң, ул инде 100 сум якында тормый. Монда әле миңа бернинди бер кая барасы да юк, бернинди көч тә куясы юк. Минем өчен инде моны башка кешеләр ясый ала. Мин сезгә әле соңыннан Instagram аккаунтны җибәрәмен. Без инде дусмайлар ярдәмендә, шулай ук автоматик рәвештә минем и аватар ярдәмендә инде башлап җибәрдек Reelslар. Һәм ул Reelslар инде чынлап YouTube'да Рәсәйдә әйтергә ярамаган социаль челтәрдә, YouTube'да һәм башка шундый вертикаль видеолар челтәрләрендә инде Исламов Фәһим ярдәмендә нинди булса информация бирер дип өметләнеп калабыз. Шуңа күрә кызык өчен сезгә моны күрсәтермен. Ала бирсәм, һәм инде шулай ук башка иҗат җимешләрен дә ясарга була. Монда без күрәбез, менә бу урманның агачлары артык дөрес йөрми дип әйтер идем. Ләкин шуңа да карамастан, менә инде ниндидер анимация безнең барлыкка килде. Мәсәлән, менә бу суның агышы, ул инде бик логик рәвештә бара һәм инде аңа артык сүз әйтеп булмый. Монда нинди мөһим әйбер? Безнең рәсемебез генә теге җиңелчәрәк була икән. Монда теге артык авыр детальләр булмый икән. Ул инде әлбәттә күпкә яхшырак анимацияләнәчәк. Һәм инде видеога багышланган дәрестә без Sora дигән нейрон челтәрне карабызган идек. Дәрес исегезгә төшереп китим. Ул инде OpenAI şirkәтенең яңа моделе. Алар инде аның демоларын күрсәттеләр. Һәм инде аның ярдәмендә бик реалистик рәвештә видеолар ясап була. Мәсәлән, без берәрсен ачык. Менә бу видеоны нейрон челтәре ясаган һәм инде моны чынбарлыктан, чын видеодан артык аерып булмый. Шуңа күрә бөтен дөнья инде хәзер менә бу модельнең ачык, ничек әйтим, кулланылышка чыкканын көтә. Әгәр әлегә әле моны кулланып булмый, моны әле ачмаганда, ләкин шуңа да карамастан менә бу инде барлыкка килгәч, безнең бик җиңел рәвештә менә шундый теге сыйфатта видеолар ясарга мөмкинлегебез туачак. Шуңа күрә инде менә бу модельнең менә шундый сыйфаттагы анимацияләр барлыкка килү мәсьәләсе ул инде берничә ай яки ярты ел арасында чишелергә тиеш. Һәм инде без менә чынлап профессиональ анимацияләрендә шулай ук шундый рәвештә эшли алырбыз дип уйлыйм. Монда бит generate дигән сүзгә басмаганмын. Шуңа күрә дә инде бу миңа бернәрсә дә ясап бирмәде. Без моны көтәбез. Һәм инде менә шундый рәвештә инде әйтеп узганымча, без төрле анимациялар ясап, әкиятебезгә инде видео рәвешендә бирә алабыз. Хәзер әйтә менә моның эшләгәнебезне көтик тә, инде аннары алга таба күчербез. Панда әкиятне язып бетердем әле. Бик яхшы сорау, мин моны оныттым инде. Юк әле, бигрәк озак яза бу. Моны көтә башласаң, балаң елап йокыга да китәдер инде моны кич белән укырга теләсәң. Ләкин инде бу рәсем ясыйм ди, шуңа күрә инде текстын язып бетергәндер, рәсеме генә калгандыр, шуңа күрә күп вакыт калмагандыр дип өметләнәм. Так, шулай. Хәзер инде без ранговый текст көтик. Моның булды 66%, монда белмим ничә процент. Шулай. Хәзер әзрәк интернетка кереп күзәтә башласак, менә шушының ише сервислар автоматик рәвештә мәсәлән рәсем белән текст яза торган, шул балаларга әкиятләр яза торган. Аларның саны иксез-чиксез. Моны инде кем әзрәк нәрсә эшләп карыйсы килә, бөтенесе инде моны эшләп карыйлар. Һәм шуңа күрә бу сервисларны ясаучылар инде бик күп. Һәм инде аны ясау артык авыр түгел. Шуңа күрә әгәр дә инде безнең яңа татар телендә әкиятләр сервисы барлыкка китерәсебез килә икән, безгә инде аны ясап чыгу артык зур авырлыкка төшмәячәк. Безгә инде аны финанс яктан төп авырлыгы менә шу нейрон челтәрләргә китерә куллануга, ләкин аларны инде ат бәясе түгел,
яхшы сыйфатлы рәвештә зур булмаган акчаларга боларны инде эшләп чыгып була. Шуңа күрә монда безнең ничек дип әйтим, моны теләп, моны алынып, аны инде киләүче кешеләргә генә аларның инициативасы гына бу мәсьәләләр кайтып кала. Без шул ук инде мәсәлән татар телен, интернеттагы татар телен баету мәсьәләсен шулай ук мәсәлән нейрон челтәрләр ярдәмендә эшләп уза алабыз. Бу эшләгән арада мин сезгә бер кызыклы гына информация, статистика күрсәтеп үтәсем килә. Э, Бер минут. Менә Hugging Face дигән сервис бар. Бу инде менә бу нейрон челтәрләрне өйрәтүчеләр өчен инде теге бер уртага бер җыелу урыны булып тора. Монда инде күп кешеләр үзләренең мәгълүматларын кертәләр, эшләнгән модельләрен кертәләр. Монда эзли башласаң, монда кайсы бер активистлар тарафыннан эшләнгән татар телендәге ChatGPT сыман моделне дә табарга була. Ул инде махсус татар теле өчен эшләнгән. Ул инде артык теге ChatGPT кебек зур көчле түгел, ләкин махсус татар теле өчен эшләнгән. Шуңа күрә мондый теге кызыклы мәсьәләләр дә монда бар. Һәм культура X дигән мәсәлән монда датасет бар. Датасет ул ягъни мәгълүмат җыелмасы. Менә шу мәгълүматка таянып ChatGPT сыман модельләр инде тормышка ашырыла. Монда менә нәрсә дип күрсәтеп узарым килә. Мәсәлән, шу пандада да бит без бит яңа әкият ясаганда индер телләр исемлеген караган идек. Мәсәлән, монда инглиз теле, испан теле, француз теле, немец теле һәм башкалар китте барды. Болар интернетта бөтен мәгълүматны җыеп, ну, бөтен үк интернет димәсем, ләкин интернетның бик күп өлешен җыеп, болар инде боларны текст форматына салып, менә бундый датасет эшләгәннәр. Менә бу эзләнүчеләр группасы. Һәм инде менә монда мәсәлән без менә бу бөтен датасетның нинди өлешләрдән торганын күрәбез. Мәсәлән, инглиз теле 45%. Ягъни бу булган бөтен информациянең яртысы инглиз телендә. Шуңа күрә без әгәр дә инглиз телендә ясалма фәһемнәр ярдәмендә нәрсә генә эшли башласак, алар инде әйбәт эшләячәк, чөнки инде аларның бөтен күргән мәгълүматының кимендә яртысы алар инглиз телендә. Аннан соң килә безнең урыс теле. Урыс теле чыннан алганда интернетта ул бик популяр тел. Һәм шуңа күрә инглиз теленнән соң урыс теле күпчелек очракта икенче тел булып санала. Һәм илкидә испан теле, немец теле, француз теле, кытай теле һәм башкалар. Карасагыз, мәсәлән, документлар саны инглиз теленә 3 миллиард, урыс теленә 800 миллион. Документ дигәндә монда инде бу интернетта булган бит, ягъни интернет бите монда санала. Һәм инде алар эчендә мәсәлән 737 миллиард токен. Бер токен ул гадәттә яки бер сүз, яки сүзнең бер өлеше, бер морфемасы. Һәм инде мәсәлән шулай карасак, монда инде менә бу телләрнең без ниндидер рейтингын карый алабыз. Мәсәлән, 30-нчы урында каталан теле бар. Белмим инде. Төрек теле 12-нче урында, аларның 94 миллион документ. Мәсәлән, алга дәвамында барса, казак телендә 2 миллион ярым документ. Һәм инде төшә торгач, без күрәбез ки, татар телендә 218 мең документ. Нәрсә турында бу безгә әйтә? Әгәр дә безнең татар теленең документлар саны булса, мәсәлән, 218 мең түгел, 2 миллион. Без инде менә бу нейрон челтәрләрнең бу телләр списогы исемлегенә керер идек. Һәм инде артык теге өстәмә эшләрне, өстәмә тырышлыклар куймыйча, без инде күпчелек нейрон челтәрләрне татар телендә дә эшләтә алыр идек. Ләкин кызганычка безнең әле саныбыз 218 мең. Шуңа күрә инде мәсәлән шул ук башка кеше телләр белән чагыштырганда да безнең инде әгәр дә инде Рәсәйнең кеше телләре белән чагыштырсак, безнең инде хәлләребез яхшы. Мәсәлән, шул ук үзбәк теле белән генә чагыштырсак та, үзбәк телендә монда мәсәлән 87 мең генә бит кергән. Алар инде үзбәк телләре барыбер теге зуррактыр. Башкорт теленең мәсәлән 72 мең, тагын инде безнең Рәсәй телләре бар. Чуаш теле 22 мең, Саха теле 22 мең, Чечен теле 17 мең һәм башкалар. Менә шулай. Шуңа күрә безнең инде монда 218 мең документыбыз бар, ләкин инде бу теге гади рәвештә интернетта эшләнгән барлык эшләр, барлык нейрон челтәрләр татар телендә эшли башласын өчен җитәрлек дәрәҗәдә түгел. Моны инде безгә дистәләрчә тапкыр миңа калса арттырырга кирәк. Һәм инде менә шу нейрон челтәрләр кулланып контент ясау да миңа калса безгә монда бик нык ярдәм итәргә мөмкин. Чөнки инде моның кадәр мәгълүмат белән генә яшәп булмый. Нәкъ менә шундый очракта инде аерым теге тел белән шөгыльләнүче активистларның
мөһимлеге артып китә. Мәсәлән, инде менә шул безнең шул ук семиотик институтын карасак та, аларның менә бу эшләре инде бик кирәк эш булып тора, чөнки инде гомум күп телле нейрон челтәрләр татар телендә инде мондый теге тәрҗемәне дә эшли алмый, һәм инде текстны да тавышка әйләндерә алмый. Шуңа күрә монда инде профессиональ рәвештә тотынып, нәкъ менә тел мәсьәләләре белән шөгыльләнү кирәк. Бу яктан алганда, мәсәлән, шул ук менә монда оста булса да, мәсәлән, башкорт теле, чуваш теле, мари телләре аларның да оста булса да, шуңа да карамастан, аларның активистлары бик нык эшләгән арада, эшләү аркасында аларның хәзерге модельләре татар теленекеннән бик нык калышмый димәсем, аларның чынлап теге активистлары актив рәвештә эшләгән күрә, аларның инде яхшы гына нейрон челтәрләре бар. Безнекеләрдә алар бар, шуңа күрә инде безгә менә бу бергә-бергә менә шул өлкәдә эшләргә кирәк дип саныйм. Шулай, шуңа күрә мәгълүмат тудыру безнең өчен бик зур, бик мөһим момент булып тора. Шуңа күрә инде безнең журналистларыбыз да кирәк, әкият язучыларыбыз да кирәк, нейрон челтәрләрне кулланучыларыбыз да кирәк, һәм башка барча профессияләребез дә кирәк. Блогерларыбыз да менә бу никадәр күбрәк мәгълүмат була, шулкадәр яхшырак инде татар телендә булар барысы эшләячәк. Һәм шул ChatGPT-ның безгә язган Шүрәле әкиятен генә карасак та, монда инде барыбер менә шу теге өенә, яшь дус, менә шунда барыбер грамматик һәм башка хаталар булырга мөмкин. Шуңа күрә инде алар безгә комачауламасын өчен тавышлар килә минем монда. Алар комачауламасын өчен безгә инде буларны барыбер тик алга таба үстерергә кирәк. Шул арада бер минут. Безнең инде әкиятләребез эшләнеп бетте микән? Юк әле, панда безнең әле безнең һаман эшли. Инде кайбер безгә инде булса анимация ясап бирде. Карап үзек. Монда менә бу кайберның нәрсәсе яхшы? Бу кешеләрне инде бик нык бозып бетерде. Ләкин шуңа да карамастан, мин моның белән үзем идарә итә алам. Сән миңа әйттем. Менә бу бөтен фон китергә тиеш уң якка. Менә бу кешеләр килергә тиеш сул якка. Мөшин чынлап шулай бара. Менә бу фон уң якка күчә, кешеләр күчә сул якка. Менә бу кош та әзрәк аска төшә. Монда әйтелгәнчә. Башкалары плюс-минус үз урынында кала, һәм инде анимацияләре шундый гына рәвештә. Шуңа күрә менә шу нейрон челтәрләр ярдәмендә менә шундый анимацияләр ясап була. Булар әлбәттә ки бик детальле рәсемнәр өчен артык яхшы эшләп бетмәскә мөмкин, ләкин инде бер яктан алганда бу нейрон челтәрләр алар гел үсештә. Шуңа күрә инде әгәр дә без кайсы да булса нейрон челтәре хәзер начар эшли икән, без инде ярты елдан, бер елдан алар инде күпкә яхшырак эшләрләр дип өметләнә аларбыз димим, уйлый алабыз, чөнки инде алар теге бик нык, бик тиз үсәләр. Һәм инде менә шу мәсәлән кешеләрнең кекрәюе, алар инде менә кайсы ярты елдан, бер елдан инде яхшырак тиеш. Һәм дә менә монда инде апгрейд дигән сүзләр дә бар. Алар инде түләүле версияләрендә күпкә яхшырак сыйфат бирәләр, һәм түләүле версияләрендә дә яхшырак сыйфат алып булырга мөмкин теоретик рәвештә. Шулай. Әкиятләр белән шул. Әйдәгез, сезнең бераз сорауларыгыз, фикерләрегез, идеяләрегез калды микән? Булса, чатта яңгыратсагыз иде. Менә бу теге төрле яклап менә шу әкият темасын карап чыгу инде менә шу ясалма фәһемнәрнең нәрсә булдыра алганына бер күзәтү ясау өчен дип үземчә инде мин моны ниятләдем. Шуңа күрә инде нәрсә эшләп булганын инде нинди дә булса күзаллау барлыкка килде, һәм инде идеяләр дә барлыкка килде дип ышанып калам. Панда безне әле без һаман көтәбез, һаман әле бу селкенә арып бетте буга инде. Ләкин шуңа да карамастан әле һаман бу эшли. Ярар, безнең дәресебез беткәнче эшләп бетерсә, без моның әкиятен укып карарбыз, эшләп бетермәсә укымабыз. Инде узын вакыт күрсәтер. Һәм сораулар булмаса, тагын инде бер кызыклы гына куллану рәвешен күрсәтеп китәсем килә. Анда инде артык озак сөйләрлек нәрсә юктыр. Ләкин аудио белән эшләү өлкәсендә инде ясалма фәһемебезгә чынлап зур мөмкинлекләр ача.
Мәсәлән, инде кызык өчен күрсәтер өчен мин Айрат Хәйруллинның бер подкастын ачтым. Һәм инде YouTube'та белсәгез дә, белмәсәгез дә, менә монда аста бер расшифровка видео дигән төймәсе бар. Һәм дә ул төймәгә басып, без инде менә монда ача алабыз видеоның расшифровкасын. Менә монда инде бу теге тайм-кодлар белән автоматик рәвештә бу видеоны инде безгә инде расшифровка ясап бирә. Һәм моның инде яхшы ягы бар. Бу расшифровкалар ясау өчен мөмкинлекләр күп, модельләр бик күп. Аның инде яхшылары шулай ук әлбәттә ки түләүле. Татар телендәге моделебез безнең әле менә монда распознавание дисәк, менә монда кнопкага басып кына эшли. Аны инде шулай ук теге аудиофайлны алып, аудиофайл белән эшли торган рәвешкә әле безнең китерәсебез бар. Технологик рәвештә миңа калса бу эш эшләбезгә кирәк. Һәм инде менә шул рәвешле без инде нинди генә видео булмасын, аның инде текстын таба алабыз. Һәм инде ул текст белән эшләгәндә без бик җиңел рәвештә ясалма фәһем белән эшли алабыз. Мәсәлән, мин менә бу расшифровканың бер өлешен PDF-ка күчердем дә, бары тик YouTube'тан күчереп алдым да, файлга куйдым да, PDF итеп аны саклап куйдым. Һәм инде менә шу әйбергә таянып, интервьюга таянып, кыска гына бер гәҗит өчен мәкалә яз дип әйттем. Һәм инде бу миңа менә шундый рәвештә мәкаләне язып бирде. Шуңа күрә инде мәгълүмат белән эшләүне бу шулай ук бик нык җиңеләйтә. Әгәр дә инде хәзерге вакытта кайсы бер журналистлар белән сөйләшкәндә ишеткәнем бар. Мәсәлән, инде интервью яздыргач кеше белән аудио рәвештә яздырыла, аның инде текстка күчерү эшнең яртысыннан артык өлешен алып тора дип ишеткәнем бар. Кайсы бер челтәрләрдә, масса мәгълүмат чараларында аерым менә шу аудионы текстка күчерү белән шөгыльләнүче кешеләр бар дип беләм. Һәм инде менә шу кешеләрнең эшен бу бик нык җиңеләйтә, тизәйтә ала. Һәм инде менә шу мәсәлән автоматик рәвештә ясалган транскрипцияне без инде алып, аны күз белән тиз генә йөреп чыгып, хаталарын кирәк булса төзәтеп, мәсәлән, шул ук ничек без моны мәсәлән куллана алабыз? Моның куллану рәвешләре бик күп. Мәсәлән, менә без инде хәзер сезнең белән ясалма фәһем курсын уздырдык. Мин инде сезгә аудио-видео форматында нәрсәләрне сөйләдем. Без инде менә шу видеоларны алып, аларны шулай ук мәсәлән менә шундый нейрон челтәрләр аша уздырып, аның инде транскрипциясын алып, аны инде мәкаләләр, текст мәгълүмат ярдәмендә шулай ук язып чыгара алабыз. Һәм инде безнең булган барлык аудио мәгълүматны текст рәвешенә күчерергә мөмкинлек бирә. Бу инде миңа калса бик телебезнең кулланылышын баетырга бик зур мөмкинлек бирүче ысул, бик зур мөмкинлек бирүче инструмент дип саныйм. Чөнки инде мәсәлән шу бөтен булган блокларны без әгәр дә текстка әйләндерәбез икән, бу текстларны мәсәлән шулай ясалма фәһем өйрәтү өчен кулланып, мәсәлән менә мондагы безнең татар теленең 200 меңен без инде менә шу булган бөтен видеоларны текстка әйләндереп, 200 меңне миңа калса белмим инде 400 меңгә әйләндерә алабыз. Хәтта ки күбрәккә дә без инде булган китапларыбызны сканлаштырып, моңарчы каядыр күренмәгән документларны да өстәп, инде бу 200 меңне миңа калса бик җиңел генә рәвештә, менә шундый артык яңалык тудырмыйча хәтта ки миллионга җиткерә алабыз. Инде аннары үстерү өчен инде безгә нидер яңалык та тудырырга кирәк булачак. Шуңа күрә бу өлкәдә менә бу технологик алга китешләр алар инде безгә бик ярдәм итә. Менә шу расшифровкаларга килгәндә дә, бу инде мәсәлән миннән интервью Сергей Переслегин, видный российский специалист по прогнозистике и исследователь фантастики. Бу нәкъ дөрес сүз, шул кешенең нәрсәдер сөйләгәнен әйтә. Һәм инде аның нинди фикерләрен, нәрсә дип әйткәннәрен, аның үзенең теге фикеренә ишарә ясап, инде монда аны язып бирәләр. Һәм инде менә әзер генә интервью. Бу интервьюны инде без ChatGPT ярдәмендә аның белән аралашып, үзебезгә нинди форматта кирәк, нинди рәвештә кирәк, үзгәртеп, инде нидә булса результат ала алабыз, нәтиҗә ала алабыз. Шулай. Менә шуны минем бүгенге көндә, бүгенге дәрестә әйтеп узасым килгән иде. Инде шуның белән без инде менә бу әлеге курсыбызны тәмамлыйбыз. Әлеге менә бу сериябызны тәмамлыйбыз. Нәрсә дип әйтәсем килә? Бу әле безнең теге ахыргы эшебез булмас дип өметләнеп калам. Безнең инде алга таба
менә шундый теге профиль рәвештә куллану, мәсәлән, әкият ясау өчен куллану, да журналистлар өчен куллану яки башка менә шундый куллануларга багышланган курслар эшлисебез килә. Шуңа күрә инде безнең теге чатыбызда калабыз, чатыбызда барырларга карап барабыз. А, бәлки эш группалары җыеп, инде без менә ясалма фәһем ярдәмендә әкиятләр язу мәсәлән группасын ача алабыз. Менә шундый фикерләребез дә безнең бар. Инде без бер ара эшкә җигеп, инде башлап китәрбез дип өметләнеп калам. Әгәр инде сезнең дә идеяләрегез булса, ясалма фәһем ярдәмендә нәрсә эшләргә, ниндирәк мәсәлән сезгә инструментлар кирәк, шундыйрак фикерләрегез булса, шулай ук җиткерегез, бәлки инде берәр кызыклы проектлар, идеяләр таба алырбыз. Шулай ук инде ничек дип әйтим, үз реклама рәвешендә, менә бу QR код белән сез минем Telegram каналга да кушыла аласыз. Мин инде күптән түгел нәкъ менә ясалма фәһемгә багышланган тематикада текстлар яза башладым. Моны инде мин чатта да шулай ук китереп узармын. Кушылып, анда карап барсагыз була. Ансы әлегә кызганыч баш рус телендә. Кызганычка охшамый бәхеткә димме инде. Ансын үзегез карарсыз. Инде теләктәшләр булса, инде теге комьюнити булса, без инде татар телендә дә шундый мәгълүматларны ясый алабыз. Шуңа күрә фикерләрегез, идеяләрегез, тәкъдимнәрегез булса, шулай ук без ачык. Райнур белән безнең инде ачык университет һәм татар эшләре форумы кысаларында ясалма фәһем ярдәмендә эшләргә идеяләребез күп. Һәм инде сезнең инде монда кушыласыгыз, ярдәм итәсегез килсә, шулай ук без бик шат булырбыз. Шулай, барыгызга да зур рәхмәт. Сорауларыгыз калмады микән? Калмаса инде әкренгә таралышсак та була сезнең белән.